Мен кеше yokladım tağlarda, taşlar arasında, tağ boyunda indi. Tağ итегinde. Anda zor taşlar boylap bardım. Bir kıyaga, o kıyada şimdi bişik kibik uyulgan ürün var idi. Hem şunda yokladım. Ondan көрінәйді dengizde. Ben yondağına tağıydı büyük. Büyük maturuydu. Takımın özünde azırak zerdeştiler kışı ölgeç. Manarağa koyalar biteli. Kuşlar şu kısın deyip. Azırak şu kışıydı bu. Takım spalnikta yatqında әлі. Как будто мен уже әзір нүттеріп қойылған деликатес. Men bugün yokladım kempingde. Onda trabürtün. Menki su. Ben kişiye tünlekindim da. Korangı tükeşindim. Hem aldım 2 gün. Çünkü bugün benim dersler. Bir ders buldu indi. İnternet oxırısı büyük yaxşı bulmadı. Bak men bir kınagat tügel bu ders. Men elimde sıfatı bilen. Şulay da şunday mümkünlük var. Men uyandım, bolgurtlары bırıldauından men түшкөдө кирдилер алар. Ол каты күчтү түгел кебек мен түшкө болгуртлары кирди. Мен кеше барганда бик күп умарталар көрдүм. Ал мен ничектер кеше пейзажлар бик нык алышынды. Мен башлаган идем, шул кыяда уянган идем мен. Dengizge düştüm. Bik motor idi mында келгенде. Bik motor idi. Birnече тапкыр шул умарталыклар янынан узып киттем. Алар аңлавымча шундай тулы канлы ниндидер умарталар түгел кебек. Чөнки монда күрәсең җылы. Һәм аларны салкыннан, болгортларның салкыннан саклыйсы юк, шуңа күрә. Ниндидер юка гына магазиннар, юка гына тартмалар кебек нәрсәләрдә яшиләр. Bir şunu күренеш күргән идем. Алар тезелеп куялар, шулай тасма иттереп. Ул тартмаларны һәм шул балкыртлары белән диңгезгә карап очып чыгалар иде.
Men bir gün bir närsede düşürmedim, çünki men yol etdim kempingda. Bana berdiler şunday çadır. Şun pahaça kılıp çadırda yıkladım nihayet. Ne şulay, bugün 4-nji gün, menim bütün tenim orada. Ertege yaxşıraaq bolur diп ümitlenem. Миңа кемпингта бүләк иттеләр шушындай тояклар. Да убайлар китәләр иде уже өйләренә кайтып. Вот. Менә хәзер бар. Тоякларым һәм алар бик җиңеләйтә икән, шактый прям рәхәт. Тояк белән барырга. Мин бүген bir gün yoldan соң чыгып киттем кире. Беренче тапкыр, бераз югалганлык хис итәм һәм әле белмим кая ничек барасымны. Мен белмим инде уңарчыда. Просто бүген именно шундай югалганлык хисе. Чөнки минем акчам әз калды. Һәм мин кешеләр белән сөйләшеп җыен тапкан идем шикелле үземә күчерүнең. Әмма аның өчен күчерү бүлекләре якын тирәдә юк булып чыкты. Аның өчен бер 5 көн барырга кирәк икән әле. Biraz гына шул нәрсә минем тынычлыкны урлады. Урлады. Юк, это же бүтән җир. Юху. Теге көймәдә yüzүче кешеләр. В общем, бер абый минем белән чыгып танышты аннан. Һәм сорады, сән берәр нәрсә кирәк түгелме дип. Мин как раз ашауымны бетергән идем һәм борчылып утыра идем. Чөнки мондагы кешеләрдән белдем, якын тирәдә кибетләр юк икән. Һәм мин сорадым, ашау, миңа алып килеп бирделәр. Мин ниһаять чатырда. Шактый уңайлы булып чыкты. Һәм күңелле. Бүген ниндидер социальный көн минем. Кешеләр янына барасы килә. Әмма бәлки йоклау яхшырак.